Сәлам дуслар, сіз менә бізден сұраған едіңіз, бөрек пішіре білесізме деп. Бөрекні біз әлбәттә пішіре білеміз, һәм аны біз сізге бүгін пішіріп те күрсәтербіз. Бөрек дегенде менә аңлашылсын өчен инде ул безгә күбрәк Кырым татар ашларыннан, Кавказ халыклары ашларыннан билгеле булган чебурек дигән сүздән таныш. Чебурек дигәндә инде без гадәттә менә аның эченә итне шикелеш салып пешерүне аңларга кирәк. Һәм ул инде майда кыздырылган ризык булган. Безнең бүрек бүгенге ризыгыбыз ул башкарак ысулда пешерелә. Һәм бергәләп менә без аны хәзер пешереп күрсәтәбез сезгә. Моның өчен инде әлбәттә бүрек өчен камыр кирәк була бит инде. Хәзер төп өлешкә күчәбез. Камыр өлешенә. Аның өчен менә без алабыз ярты стакан чамасында суны инде дә ярый, җылымса суда ярый, кайнамаган суда ярый. Бераз гына менә тоз салып җибәрәбез. Бу инде каядыр калак очында була торгандыр. Һәм он салабыз. Он салып без йомшак кына камыр басачакбыз. Дуслар, менә безнең камырыбыз шушылай бик матур гына үзлегенә булды. Без аны хәзер берничә кисәккә бүлеп, мөмкин 2 кисәккә дә, 3 кисәккә дә бүлеп, шарчыклар ясап, бер 10 минут ял иттерергә куябыз. Менә шулай шарчыклар ясыйбыз да. Һәм бу шарчыкларны без инде бер 10 минутка ял иттерергә куябыз. 10 минут. Камырыбыз ял иткән арада безгә хәзер бит инде эшлекне ясыйсы була. Эшлек өчен без алдык менә бүген ит тарткычтан чыгарылган сыер ите. Ул минем монда каядыр бер 200 грамм чамасында булыр. Аңа салабыз без бер баш вак итеп туралган суганыбызны. Бурыч салабыз. Тәм өчен. Һәм тәминчә тоз салып җибәрәбез. Менә шушылай җәябез. Җәемнәребезне. Менә бу җәелгән җәемнәребезне без хәзер менә шушылай башта тәлинкәгә май сылыйбыз да. Аның өстенә җәемебезне җәеп, шушылай һәр катлам саен май сылап, мул гына иттереп, аларны ял иттерергә куябыз. Бу безгә ни өчен кирәк? Без әле бу җәемнәрне яңадан кул белән бик юка гына иттереп, тарттырып җәясебез була җәемнәрне. Безнең менә монда эрителгән атлан май, мөмкин моны үсемлек мае белән дә сыларга, кемгә ничек ошый, икесен бергә кушып сыларга да мөмкин үсемлек мае белән атлан майны. Менә безнең камырыбыз шушылай ял итте, каядыр бер ярты сәгать. Хәзер менә безгә аны менә бу кунага төшереп бик нәзик кенә иттереп җәясебез, тарттырасыбыз кала. Аның өчен менә мин кунаны хәзер майлыйм, өслекне. Менә без камырыбызны менә шушылай күтәртеп, аз гына читеннән җайлап кына, чит-читләреннән шушылай тарттыра барабыз. Ул бик юка гына иттереп җәелә, тарттырыла. Әгәр дә инде каядыр тишелеп китсә, ул ансысы куркыныч түгел. Чөнки без аны әле рулет итеп төрәшәкбез эшлекне салганнан соң. Һәм без бу камырыбызга инде менә шушылай юка гына иттереп эшлекбезне салып чыгачакбыз. Әйткәнемчә, безнең эшлекбез бүген итле, ит һәм суган. Монда мөмкин салырга иремчек тә, аннан соң сыр белән йомырка да, яшел тәмләткечләр белән шулай эшлек төрлечә булырга мөмкин. Хәзер инде без менә бу камырны шушылай бер читеннән җайлап кына төреп, рулет формасында төрәчәкбез. Без менә шушылай рулет формасында төрдек бит инде. Хәзер бу камырыбызны шушылай улитка формасында түгәрәклибез. Без дуслар, менә без бөрекне шушылай бөреп бетердек, табага куйдык. Мин аның хәзер өстен майлап алам. Минем монда бер йомырканың сарысы һәм аңа аз гына мин сыек май салып җибәрдем.
сыйык май белән менә шулай йомырка белән аның өсте кызарып, матурланып, ялтырап китә. Һәм соңыннан инде менә майлап бетергәннән соң мин бу бүрекләрнең өстенә кунжут сибеп чыгачакмын. Кунжут орлыгы. Һәм безнең кала бу бөрекне 180 градуслы мичтә куядыр бер 35-30 минут пешереп аласыбыз. Дуслар, менә безнең бөрек шушылай әзер булды. Ул инде табынга кайнар килеш бирелсә бик тәмле була. Менә ашларыгыз, чәйләрегез тәмле булсын.